إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Барлык галәмнәрне юктан бар итеп, иксез-чиксез ризыклар, нигъмәтләр биреп, тәрбияләп торучы, безне мөселманнардан кылган, үзенең сөекле пәйгамбәре Мухаммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең өммәтеннән кылган, безне шушы изге урынга, үзенең йорты булган мәчеткә китергән, гыйбадәт кылырга, үзен искә алырга, үзен мактарга мөмкинчелек биргән Раббыбыз Аллаһ Субханәһү вә Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз һәрвакытта булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә, сөекле юлбашчыбызга, җитәкчебезгә, ахырзаман пәйгамбәренә, пәйгамбәрләрнең ахыргысына, безнең кыямәт көнендә шәфәгатьчебезгә, Сөекле пәйгамбәребезгә чын күңелләребездән әйтелгән, йөрәк түрләреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ Субханаһу ва Тааля менә шушы дөньялыкта җыелышкан шикелле, бер-берләребезне яраткан хәлдә гыйбадәт кылып бу дөньяда, бер-берләребезне яраткан хәлдә, мөэмин мөселманнар бер-берләрен яраткан хәлдә яшәп, Аллаһның ризалыгы өчен һәм кыямәт көнендә, куркыныч көндә, куркыныч булган көндә, сабый балаларның чәчләре агара торган көндә, Йөкле хатыннар балаларын куркудан төшереп җибәрә торган көндә, балаларын оныта торган, әти улын, әни кызын белмәгән көндә Аллаһ Субханаһу ва Тааля һәр барчаларыбызга да бер-берләребезне яраткан хәлдә Чын мөэмин мөселманнар булганыбыз хәлдә, җәннәтләрдә, Фирдәүс җәннәтләрендә очрашуларны Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә насыйп кылса иде, Аллаһуммә амин. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи вә сәлләм Бер хәдисне укыганнан соң ахырдан шушы аятны укый. Юнус сүрәсенең 62 нче аятен карагыз, җәмәгать. Юнус сүрәсенең 62 нче аяте. Әлә иннә әүлия Аллаһи ла хауфун алейхим ва ла хум яхзанун. Аллаһ Тәгаләнең ди әүлияләренә ди ул көнне ди. Кемнәр алар әүлияләр? Аллаһ Тәгаләгә якын булган дуслар, вәли, Аллаһка якын булган кеше, әүлия күплек санда Аллаһ Тәгаләгә якын булган кешеләр, әүлия. Шушы әүлияләргә ди, Бернинди кайгы булмас ди, вәлә хауфун алейһим, курку булмас ди, вәлә һум яхзанун, һәм алар кайгы да күрмәсләр ди ул көнне ди. Кемнәр алар? Җәмәгать. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм шушы кешеләр ди, шушы кешеләр, курыкмый торган кешеләр, башкалар курыккан вакытта курыкмаслар. Башкалар кайгырган вакытта кайгырмаслар дигән. Сахих Ибн Хиббан, Абу Дауд, сахих хадисләр җыентыгында берсен Умар ибн Хаттаб, икенчесен Әбу Һурайра тапшырган хәдисләрдә сахих хәдис Менә болар ди, шушы кешеләр ди, шушындый урында булырлар ди. Җәмәгать исебездә калдырыйк. Аларга карап, шушы кешеләргә карап, пәйгамбәрләр һәм шаһитлар көнләшерләр ди. Җәмәгать уйлап карыйк. Шушы кыямәт көнендә болар шушындый урында, пәйгамбәрләрнең урыннары биектә, шаһитларның урыннары биектә, аларга карап шаһитлар көнләшә, ягъни көнләшә ул ак көнләшү белән көнләшәләр. Кара әле нинди урында дип утыралар дип, шаһитлар һәм пәйгамбәрләр көнләшә ди. Алар ди үзләре ди, шушы кешеләр пәйгамбәрләр дә түгел ди, шаһитлар да түгел ди. Сахабәләр сораганнар: "Эй Аллаһның илчесе, кемнәр алар безгә аңлатып бир әле, без дә аларны яратыр идек" дигәч, алар ди бер-берләрен ди Яратучы мөэмин мөселманнар, ди. Ни өчен? Аллаһ өчен яратучылар, ди. Аллаһ хакына яратучылар, ди. Аллаһ Тәгаләнең әмерләренә буйсынганы өчен яратасың ул кешене. Аллаһ Тәгаләнең тыйганнарыннан тыелганнары өчен яратасың ул кешене. Аллаһ өчен ярату дип атала. Бу кешеләр, ди, кайгы күрмәсләр, ди, һәм хәсрәттә булмаслар, һәм курыкмаслар, ди Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм шушы хадиснең ахырында һәм баштан укыган Юнус сүрәсенең 62 нче аятын укый. Әлә иннә әүлия Аллаһи ла хауфун алейхим ва ла хум яхзанун. Әүлияләр Аллаһ Тәгаләнең, ди, әүлияләренә, ди, якын дусларына, ди, курку булмас һәм алар кайгырмаслар да, ди. Бүтәннәр кайгырган вакытта, ди, бүтәннәр курыккан вакытта алар курыкмаслар, ди, һәм кайгырмаслар, ди. Менә бу җәмәгать мөэмин мөселманнарның бер-берләрен яратырга тиеш икәнлекләрен искә төшерә торган, әмер итә торган хадис. Ләкин нәрсә өчен яратырга? Аллаһ ризалыгы өчен. Ничек ул Аллаһ ризалыгы өчен? Ул кешенең байлыгы юк. Кайбер кеше бай булган өчен бу кешенең миңа файдасы тиергә мөмкин бит дип әйтеп, анарга яхшы мөгамәләдә булып кала. Бу бу кешенең файдасы тия бит миңа дип әйтеп. Бу Аллаһ ризалыгы өчен ярату түгел. Кайбер кеше көчле була, ул мине яклап калырга мөмкин дип яратырга мөмкин. Бу аның өчен ярату түгел. Ул сиңа ярдәм итеп тора, булышып тора, аны яратасың, бу яратасың, ләкин бу начар ярату түгел, ләкин Аллаһ ризалыгы өчен ярату түгел бу. Аллаһ ризалыгы өчен ярата торган кеше, җәмәгать, мөэмин мөселман, икенче мөселманны яратырга тиеш Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын үтәгәненә күрә. Карыйсың, җәмәгать, ул Коръәнне укый, ул Коръәнне ятлый, ул намазларга йөри, ул уразада, ул садакалар бирә, Ул Аллаһ Тәгаләнең юлында тырыша шушы кеше һәм шушының өчен син аны яратасың. Сиңа аның бернинди дә файдасы юк. Ләкин син аны яратасың. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм вәҗәбәт мәхәббәти Дип әйтте, ди Аллаһ Тәгалә, ди. Вәҗәбәт мәхәббәти лил мутахаббина фия. Минем мәхәббәтем, дип әйтте, ди Аллаһ Тәгалә әйткән, тиешле булды шул кешеләргә. Минем ризалыгым өчен бер-берләрен яраткан кешеләргә, ди, мөселманнарга. Минем ризалыгым өчен яраткан кешеләргә минем мәхәббәтем тиешле булды, ди. Җәмәгать бер табигыйн сахабәләрдән гыйлем алган кеше Әбу Идрис әл-Хауляни дигән табигыйн була. Ул әйтә, мин ди Дамаск шәһәренә, Сириядә, Дамаск шәһәрендәге мәчеткә кердем ди. Күрсәм ди, бер егет утыра ди. Шундый нурлы йөзле, елмаеп тора торган. Тирәсендә кешеләр утырганнар. Бер фикергә килә алмасалар, аның фикеренә таяналар ди. Берәр сорау булса, анардан сорау сорау биреп, анардан җавап алалар да ди, канәгатьләнәләр ди. Һәм ди, мин сорадым ди, бу кеше кем ул? дип әйт, дип сорагач, Муаз ибн Җәбәл дип әйттеләр ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлламның сәхабәсе. Я Муаз, дип әйткән пәйгамбәребез анарга, эй Муаз, мин сине яратам дип әйтә. Мин сине яратам дип. Яратам дип җәмәгать, мин сине якын итәм. Аллаһ ризалыгы өчен яратам дип әйткән Муаз ибн Җәбәлгә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм аннары өйрәткән намаз артыннан сәлам биргәннән соң нинди дога кылырга? Чөнки үзең өчен теләгән нәрсәне син мөселманнар өчен, кардәшең өчен теләргә тиеш. Менә без шушыны онытмаска тиешлебез. Миндә булган әйбер, Раббым, миндә булган әйбер шушы мөселман кардәшләремдә дә булса иде дип теләргә кирәк. Менә җәмәгать, күңелеңнең чисталыгы, менә яратуның билгесе. Һәм без моннан аңлыйбыз. Муаз ибн Җәбәлгә әйтә, мин сине яратам дип әйтә. Димәк, мөселманнар әйтергә тиешләр шулай бер-берсенә. Бер сәхабә әйтә, мин фәлән бәндәне яратам, бик якын итәм, ди. Ә син анарга әйттеңме соң аның хакында, ди. Юк, ди. Барып әйт, ди, пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Барып әйт, ди анарга, ди. Арадагы якынлыкны арттыру өчен. Менә шушы Әбу Идрис әл-Хауляни Муаз ибн Җәбәл икәнлеген белгәч, кайтып киттем ди, иртә белән ди, иртәрәк килдем ди, аның белән очрашырга ди. Бу кешене ярата башладым ди, шушы сәхабәне яраттым ди. Нәрсә өчен? Мәчеттә дәрес биреп утыра, кешеләргә дәрес бирә, аңлата, сорауларына җавап бирә. Иртәрәк бардым ди, иң иртә бардым ди. Барсам, ул инде анда ди. Мине уздырган ди. Намаз укый ди. Намаз укып бетергәнен көтеп тордым да ди. Ул да укыган инде һәм ул алданрак укып бетереп, аның намаз укыганын көтеп тордым да ди, янына килдем дә ди. Инни ухиббука филләһ дип әйттем ди. Мин сине Аллаһ ризалыгы өчен яратам дип әйттем ди. Ул минем миңа карап, Ә Аллаһ, чынлапмы, Аллаһ белән ант итәсеңме ди. Ике тапкыр сорады ди. Аллаһ белән, әйе ди, Аллаһ, валлаһи, сине Аллаһ ризалыгы өчен яратам дип әйттем ди. Шуннан соң ул мине ди киеменнән ди тартып китерде дә ди, белеп тор, Аллаһ илчесеннән мин ишеттем. Әгәр дә бер мөселман икенче мөселманны Аллаһ ризалыгы өчен ярата икән, ваҗәбәт мәхәббәти лил мутахаббина фия, минем ризалыгым өчен бер-берләрен яраткан мөселманнарга минем мәхәббәтем тиешле дигәнен ишеттем, ди. Бу хәдисне Әбу Муаз ибн Җәбәл үзе тапшыра, радияллаһу анһу. Вәл мутәҗәлисинә фия. Минем ризалыгым өчен, Аллаһ дине өчен, ризалыгы өчен бер-берләре белән утырышып, утырып, сөйләшеп утырган, зикер мәҗлесләрендә, дәресләрдә катнашкан, Аллаһ ризалыгы өчен утырышалар җәмәгать. Дөнья өчен түгел, Аллаһ ризалыгы өчен утырышалар. Утырышып сөйләшәләр. Вәл мутазавирина фия. Бер-берләрен Аллаһ ризалыгы өчен, минем ризалыгым өчен, ди. Аллаһ Тәгалә үзе әйтә. Бер-берләренең хәлләрен барып ди белешкән кешеләргә минем мәхәббәтем ди. Вәл мутабазилина фия. Һәм минем ризалыгым өчен бөтен көчләрен Аллаһ юлында сарыф итеп тырышкан кешеләргә, ди, минем мәхәббәтем тиешле, дигәнен, ди, ишеттем, ди, Муаз ибн Җәбәл әйтә. Кемгә? Тәбигыйнга. Ул тәбигыйн пәйгамбәребезне күрмәгән. Муаз ибн Җәбәл пәйгамбәребезнең сәхабәсе, аның авызыннан ишеткән сүзне әйтә. Менә җәмәгать, тиешле ди, мәхәббәтем ди, минем ди аларга ди. Һәм пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, нурлы булган йөзләре белән ди, шушы кешеләр, бер-берләрен яраткан кешеләр нурлы йөзләре белән ди, нурлы булган мөнбәрләрдә, менә бу мөнбәр дип атала, трибуналарда, өстә утырырлар ди. Бер шулай ук сахих булган хәдистә килә, гарешнең, Аллаһ Тәгаләнең гарешенең уң ягында утырырлар ди. Гарешнең уң ягында утырырлар ди. Шуңа күрә җәмәгать шушы кешеләргә карап, калган пәйгамбәребезгә хәтле килгән пәйгамбәрләр һәм шаһитлар көнләшәләр аларның урыннарына карап җәмәгать. Шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать Аллаһ Субханаһу вә Тәгалә һәр барчаларыбызны да шушы урынга китергән, шушы урынга китеп килеп без гыйбадәттә, әлхәмдүлилләһ, шушы урында, изге урында җыелышып, җомгага килгәнебез шикелле, җәмәгать намазларына килгәнебез шикелле, бер-берләребезне яратып, кул сузып сәламләшкәнебез шикелле, кыямәт көнендә дә Бер-берләребезгә дус булганыбыз хәлдә, яраткан хәлебездә Фирдәүс җәннәтләрендә Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә очраштырып, мәңгелектә калдырса иде. Вәлхәмдүлилләһи Раббил галәмин. Акулу каули һаза вә әстәгъфируллаһа вә ләкум вә лисаирил муъминин вәстәгъфируһу иннәһу һуәл гафурур рахим. Әс-сәмиуд дуа. Аллаһумма.